Исәнмесез яраткан тамашачыларыбыз. Менә язның беренче айы да ахырына җитеп килә. Берничә көннән апрель башлана һәм апрель белән бергә TMTV каналының премияләрен тапшыру тантанасы да килеп җитәчәк. Язның икенче айының икенче көнендә мин сезне барыгызны да Пирамида концертлар залында көтеп калам. Шулай бүгенге көндә бәйрәмнәргә бай икәнен онытмаска кирәк. Бүген халыкара театр көне. Шул сәбәпле без резидентларыбыз театр белән нинди мөнәсәбәтләрдә икәнен ачыкларга булдык. Сезнең белән мин Ранил Нуриев һәм без башлыйбыз. Куанычлы хәбәр дуслар, музыкаль биеклек тапшыруның рейтинглары үскәннән үсә. TMTV каналының мөһим хит-парады рейтинглар буенча рекорд куя. Нәтиҗәдә хит-парадта катнашырга теләүчеләр саны бер туктаусыз арта. Шул сәбәпле без бу атнада 2 резидент белән сау булашырга мәҗбүр. Безнең белән булуыгызга рәхмәт сүзләрен җиткерәбез һәм аларның җырларын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Яқты дөньялардан туймасақ та, қабат туып булмый яңадан. Кеше бер кат туа, бер кат яши, тик бер кабат китә дөньядан. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Әле булыйм диеп истәлек калыр идем белән мин синең күңелеңдә бикләнеп мине бикләп куй күңелең түрләренә берәр истәлек булырмы сагынып сөйләреңә. Хит-парадтан 2 резидент китә икән, димәк 2 резидент килеп керә. Кемнәр ул дип сорыйсызмы? Беренче башкаручыбызны каршы алырга әзерләнегез. Музыкаль биеклеккә үзенең харизмасы белән һәм энергиясе белән популярлык яулаган Лия Шамсина аяк баса. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал эркин сүземә. Нәк шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел кыз йолдыз. Атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымлар, иң кисләр янна үз чакта. Синче
Дилбер батыр әкиеті кеті Әйтерсің далаларының бір кеті Біздің bu матор тылсым елінде Сандуғашлар тілінде Тұрмышта гел шулай болық біз бірге Әкиет тылсымында ғымырге Кетмесін көңілден тылсым назлары Әкиетнің язлары Силен ерке қой шақыта Рәхат ерекем шул шақыта Әйтерсің ләй сенің білін Әкиетті қонақыта Әкиетті қонақыта Сенің ерке қой шақыта Дүрләп тылсымған Ең кесілер янна ұш шақыта Сенің ерке қой шақыта Рәхат ерекем шул шақыта Әйтерсің ләй сенің білін Әкиетті қонақыта Әкиетті қонақыта Сенің ерке қой шақыта Дүрләп тылсымған Ең кесілер янна ұш шақыта Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили. Хәзер хит парадыбызга Лилияләр җыры белән ике Лилия аяк баса. Лилия Гыймаддинова һәм Лилия Хайруллина. Күптән түгел алар бергә иҗат итә башлаганнар. Кызларның уртак яклары да бик күп икән. Икесе дә Чаллыдан, икешәр уллары бар, буйлары да бер тирә, икесе дә сулага икән. Лилияләрне үз экраннарыгызда каршы алыгыз. Sihri nurlar sevib Şəşək ota şəşkə Qanlarda Safdaşları bilən Güyə nasıl əşə Dünyağa Jirəgi var aşıqlarına Bəxət dililər düzlə Oqliliyə şəşəkləri Məhəbbətlə bilgəsə
Хит парадыбызны Ринат Рахматуллин ачып җибәрә. Җырчы өчен бүгенге бәйрәм профессиональ бәйрәм, чөнки ул Буа дәүләт драма театры артисты. Бу бәйрәмне ничек каршы алырга җыенасыз соравына, җырчы "Мин гастрольләрдә булам, шуңа күрә аерым ничектер үткәреп булмас инде" дигән җавап кайтарды. Без Ринат Рахматуллинны театр көне белән тәбрик итәбез һәм эшендә зур уңышлар телибез. Yazgansın bu turmuşni, kim kitabın okugan, birevler yaşı gürletip, kimlerdir artta kalgan, kimgedir birgen barında, maturun rahatligin, kaybirleri anlamaylar, nige dip yaşagenin. Nigesin turmuş nigesin, tigiz tügel barsına, kişi bir iki yaşami, şuma küngel yarsıyla, bir sen birinde ömrüne, gürletip yaşasınlar. Jir yezi olsun bir bütün, biz tuğanlar desinler. Saydı turmuşның iştəligi, qaygı həsrət görmüşələ, yaşasan günəydi. Bu dünyaga barыбызda qunaqqa gına kilgan, jırlık şayarışır, qalğanın Xuday bilgan. Nigesin turmuş nigesin, tigiz tügel barsına, kişi bir iki yaşami, şuna küngel yarsıyla, bir sen birinde ömrüne, gürletip yaşasınlar. Jir yezi olsun bir bütün, biz tuğanlar desinler. Okusan bilir idin barında, lakin ul yazılgan indi enilerinin karnında. Ömür kıska birilgendi, bir kayşan kaygırmağız, yakınlarının kadrini bilip dostlardan ayrılmağız. Nigesin turmuş nigesin, tigiz tügel barsına, kişi bir iki yaşami, kuna küngel yarsıyla, bir sen birinde ömrünü, gürletip yaşasınlar. Jir yezi olsun bir bütün, biz tuğanlar desinler. Jir yezi olsun bir bütün,
Biz tuğanlar desinler, jir yüzü bulsun bir bütün. Biz tuğanlar desinler. Музыкаль бейіклік хит парадының шираттағы резиденті һәм мин Ранил Нуриев. Театрларны бик яратам. Мөмкинчелек булса, үземне дә актер ролендә сынап карар идем. Ә инде хит парадка килгәндә, дуслар, кайнар кочагымда җырым сезнең өчен. Başlarımla yuvaltam yılmayım göre Akışım değil şeşlerinden söyüp Başlarımla yuvaltam yılmayım göre Gel eli gelsin yanıma Söy uşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Söy uşağına kalsın yanımda, kaynar kışağımda Nazlılarımın senin, canım tenim bilen Senin tatlı sırlarını tikminine bilen Nazlılarımın senin, canım tenim bilen Senin tatlı sırlarını min bar mingine bilen Gel eli gelsin yanıma, söy uşağına Kal eli kalsın yanımda, kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma, söy uşağına Kal eli kalsın yanımda, kaynar kışağımda unuturga tek singine girek Sina dip aşkına suyutulu yürek Dünyamni unuturga singine girek Sina dip aşkına yürek Gel eli gelsin yanıma Söy uşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Söy uşağına Kal eli kalsın yanımda Gel eli gelsin yanıma Söy uşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Söy uşağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Лидерлар позициясеннән біраз гына төшеп 6-нчы баскычны яулаган Рәсим Низамов театрга бик еш йөри. Айруча Казан шәһәренең Камал һәм Тинчурин театрларына йөрергә ярата. Җырчы театрларның репертуарларын, актерларның уйнауларын, чыгышларын ярата.
Рәсим Низамов сезнең экраннарда. Үзіліп яратқаннар, көп барсыңлап табышқанар. Тик бәхетлі бұ дүнияда яратып қауышқанар. Мәхәббәтлі йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетлі бала туа. Мәхәббәтлі йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетлі бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр еші тола сер. Яратып яшәсәң дөнья матурырак барыбер. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Сакласын Ходай қанатны, қайырыр ялғышлардан. Мәңгі бірге яшәсеннәр, яратып қауышқаннар. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Бәхетле бала туа. Азали Зиннәт өчен бар дөнья үзе бер зур театр. Актерлык сәләтләре җырчыга эшендә дә бик ярдәм итә. Әйтеп үтәргә кирәк, хит-парадыбызда дәгъва кылган соң инде җырының клибында Камал театры актерлары Люция Хамитова һәм Илдар Хайруллин төп рольләрне уйныйлар. Бу клипның сценарий авторы Азалия үзе.
Илдар Хайруллин сүзе буенча, Азалидан бик шәп режиссер килеп чыгар. Чөнки барлык съемкаларны җырчы үз контролендә тоткан һәм хәтта актерларга ничек уйнарга икәнен дә аңлатып йөргән. Азалиның чынлап матур һәм мәгънәле клибын бергәләп карыйк. Kollarına zəngər şəşəgidə Qollama qasab məni qatladan Şu şəkəndən başlap Күзләремнән алмый башлады Җан яралы йөрәккә ярасы әйтмәсәң дә сизәм битенә гашык җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Сизеп торам кайнар сулышыңны Йөзеңә балкый кояш шикелле Зәңгәр күлмәгендә бик киләшә Балын чәчәкләр шикелле Җан яралы йөрәккә ярасы әйтмәсәң дә сизәм битенә Җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Гашык җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Ниләр үзгәргәндер шул кадәрле Хисләреңне яшерә алмыйсың Күрмәмешкә салынып үтеп китсәм Җаннарыңа урын тапмыйсың Җан яралы йөрәккә ярасы әйтмәсәң дә сизәм битенә Гашык җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын Җан яралы йөрәккә ярасы әйтмәсәң дә сизәм битенә Гашык җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Гашык җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Очрашулар булмасын инде
Азат Фазлыев гел чыгышлары белән йөрү сәбәпле театрларга йөрергә вакыт таба алмый. Ләкин мөмкинчелек булганда гаилә белән сәнгать бинасына барып кайтырга тырыша. Чөнки театрның берсендә Фазлыевлар гаиләсенең дуслары эшли икән. Бүген Азат хит-парадның 4нче урынын яулый. Yazıdan qara küzüge avuldaş hiç bitinir Şəhərgə qızığa yeşiller Şəhər bir kimni kötümür Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri Şəhərdə yaşab yatqanlar Avulları sağınar Yaşar üçün şəhər kirək Avul kirək canına Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Şəhərlərinin uşarı var Avulның da özü mıngı Şirdə hər kimnin öz yolu Hər kimnin öz uğrını Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Bu şiirini də sultanı bulursun Şiddaltan bulğanışır Şiddaltan bulğanışır Ә хәзер киләсе резидентыбыз хакында. Лидерлар эшлеген Ансу ачып җибәрә. Узган атнада гына җырчы музыкаль биеклек хит-парадына килеп керде. Һәм менә нәтиҗә. Ул бүген лидерлар арасында. Киләсе тапшыруларда да позицияләрен бирешмәсен дигән теләктә калабыз һәм аның клибын тәкъдим итәбез. Yaşam dep oyladım Sirli gözlerine qarab durmadım
Күңелемдә калды тирән эзләрем, җаным дип әйткән назлы сүзләрем. Сагынам һаман да зәңгәр күзләрен. Бер булмаса барыр юлыбыз, аерылса да куллардан кулыбыз. Сакланыр мәңгегә сөю җырыбыз. Мин бит сине язмашым дип уйладым, серле күзләреңә карап туймадым. Бер булмаса барыр юлыбыз, аерылса да куллардан кулыбыз. Сакланыр мәңгегә сөю җырыбыз. Казан-Мәскәү арасын таптаучы җырчы Гүзәлия вакыт җитмәү сәбәпле кызганычка каршы театрларга еш йөри алмый. Җырчы безнең белән бер зур хыялы белән уртаклашты. Берәр тапкыр булса да Казанга килгәч, Камал театрына бару. Аның хыялы чынга ашсын дигән теләктә калабыз һәм югалтасым килми дип исемләнгән клибын карыйбыз. Ходай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттек. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма
Киләсе резидентыбыз өчен халыкара театр көне профессиональ бәйрәм. Сүз Гүзәл Әхмәтова турында. Баксан җырчының беренче белеме дә нәкъ менә театр өлкәсендә. Хәтта үз заманда Оренбургта режиссер ярдәмчесе булып эшләгән Гүзәл. Ләкин туган як үзенә тарта. Шул сәбәпле җырчы яраткан Башкортстанына кайтып китә. Бу бәйрәмне җырчы аеруча яратып каршы ала. Ә без аны профессиональ бәйрәме белән тәбриклибез. Һәм шулай ук бу атнада музыкаль биеклек хит парадында беренчелекне яулау белән котлыйбыз. Eğlendim de kulu siltedim birgelep Uzaktan koyunlarga Koyşen ellik girip koydum Tuğanlar oğluma Soğukulu kızak koyunlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin ışıraşular Birge jırlarını jırlar Soğukulu kızak koyunlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin ışıraşular Birge jırlarını jırlar Gitmesiydim sizin yandan Hep diyeni tuğanlar Yazmışım yollarımı Aldan yazıp uyganlar Soğukulu kızak koyanlar Eydegіз Hep diyeni tuğanlar Alda gitsin ışıraşular Birge jırlagаны jırlar Soğukulu kızak koyanlar Hep diyeni tuğanlar Alda gitsin ışıraşular Birge jırlagаны jırlar Yıllar bitti sütediler Aşamal min ağa Ütteydi şulay yıllar Birgelep Sizning bilen bulağanığa Soğukulu kızak koyanlar Hep diyeni tuğanlar Olda gitsin ışıraşular Birge jırlagаны jırlar Birgelep Рәхмәт зур итеп Соğukulu kızak koyanlar Hep diyeni tuğanlar Alda gitsin ışıraşular Birge jırlagаны jırlar Soğukulu kızak koyanlar Hep diyeni tuğanlar Alda gitsin ışıraşular Allah girse Birge jırlagаны jırlar Soğukulu kızak koyanlar Hep diyeni tuğanlar Alda gitsin ışıraşular Birge jırlagаны jırlar Шулай итеп бу атнаның унлыгын да билгеләдек. Киләсе атнада якшәмбе кичке сәгать 6-да мин Ранил Нуриев сезне TMTV каналында көтеп калам. Һәм форсаттан файдаланып барлык театр хезмәткәрләрен чын күңелдән бәйрәм белән котлыйм. Барыгызга да бәхет телим, барыгызга да уңышлар. Пока.
Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.